Бір платформада иш телеканал сәгатьләп артучы аудитория һәм тамашачылар белән интерактив. Бүген тест режимында ТНВның яңа сайты эшли башлады. Искесеннән аермалы буларак анда хәзер бер юлы иш телеканалны онлайн режимда һәм яраткан тапшыруларны теләгән форматта. Шул исәптән телефоннан да карап була. Корпоратив интернет битеннән заманча мәгълүмат чыганагына кадәр үскән сайттан тагын нинди яңалыклар көтәргә? Алдагы репортажда. В таком режиме. Заманча актуаль һәм ачык төсләрдә менә ул ТНВ.ру. Телеканалның яңа рәсми сайты. 2 ел эчендә 100 меңгә якын тугры тамашачы Instagram битендә генә җыелды. Хәзер социаль челтәрләргә дә сайт аша чыгып була. Әтеп яңалык бер юлы 3 каналны онлайн карау мөмкинлеге. Планета, Шаян ТВ һәм Майдан ТВ. Шуннан тыш гамәлгә ашырдык CDN плеер аша бөтен видеоархивны тутырабыз һәм бу технология безгә видеоны эш сыйфатта карарга мөмкинлек бирә. Туры эфирлар, тапшырулар архивы шунда ук яңалыклар шелтәре язмача. Иң мөһиме берсе икенчесенә кымачауламый. Без шул вакытта яңалыклар укый алабыз. Яңалыклар укыганда безнең трансляция бердә бузылмый. Нинди разделга күчмәсәк тә туры трансляция бара. Әгәр дә ул безгә уже кирәк түгел икән, монда стрелкага басып аны можно скрыть. Сайтны яңарту идеясе күптәннән яши, искесе 5 елдан артык эшләде. Яңасы өстендә яшь дизайнерлар командасы ТНВ каналы хезмәткәрләре белән киңәшләшеп эшли. Заманча килеп чыккан күп функцияле продукт ТНВ контентын бөтен дөньяга таныта. Вау, кызык икән бу. Шәһри Казан газетасы баш мөхәррире Радик Сабиров беренче тамашачыларның берсе. Бүген ТНВ сайтына кереп уланы танымый. Бөтен яңалыклар бер платформада. Бөтен яңалыклар. Менә кичә футбол булды, инде футбол тора, пресс-конференциялардан, видеоларда. Менә күзем төште минем шунда ук социаль челтәрләргә сылтамалар. Юлда яисә эштә булсагыз, борчылыр урын юк, яраткан тапшыруларны хәзер телефон ашада карарга мөмкин. Моның өчен махсус кушымта да кирәкми. Шулай ук ТНВ сайтына керәсез, ул телефон һәм планшетлар өчен дә яраклаштырылган. Яңалыклар хезмәте өчен әлбәттә иң беренче чиратта оперативлык мөһим. Менә мәсәлән, без хәзерге вакытта төшергән репортажда ТНВ сайтында урын алып бара. Сайт әлегә тест рәвешендә эшли һәм тулысынча интерактив. Есть возможность. Искесеннән аермалы буларак, яңа сайтта яңалыкларга үз мөнәсәбәтеңне белдереп, шәрехләмәләр калдырып була. Димәк, тамашачы безнең белән турыдан-туры аралаша ала. Сайтның бизәлеше һәм контент буенча кызыклы фикерләрегез булса, экраннарда күрсәтелгән адрес буенча тәкъдимнәрегезне җиткерә аласыз. Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.